Япон яңалыклары белән мин Гөлнара. Һәм мин Алсу. Бүген безнең 4нче чыгарылыш. Һәм минем сезгә күрсәтергә теләгән, аңлатырга теләгән тау, 4нче тау, Бандай-сан тауы. Башлар алдыннан безне караучылар, сезне кайдан икәнлекләрегезне комментариядә язуыгызны сорыйбыз. Һәм шулай ук безнең каналга язылыгыз, ошату төймәсенә басарга онытмагыз. Һәм алдан рәхмәтләребезне әйтеп, Япон тауларыннан Бандай-сан тауы белән танышудан башлап җибәрик. Тау белгече Алсу, сүз синдә. Бандай-сан тауы Фукушима префектурасында урнашкан. Мин аңа 2 тапкыр менгәнем бар. Беренчесендә иң башта ук 2015 елда менгән идем. Октябрьдә көз көне менгәндә менә астан менә барабыз инде шундый көн аяз кебек. Менеп менә барабыз. И болыт эченә кердек инде. Болыт эченә кердек, анда шундый җил, яңгыр. Мин шок состояниесендә ничек инде менә әле генә бит әле монда шундый аяз иде инде. Менә ничә метр мендек, Икенче. яңгыр инде. Икенче дөнья инде. Нәрсә эшләргә шулай югышланып беттек инде. Аякларга хәтта югышлар керә, әле бик опытсыз бит минем әле икенче генә тавым бу. Шулай Тәҗрибәдә юк. тәҗрибә юк, бернинди Тәҗрибә юк. тәҗрибәсез. Тиз генә өскә мендек тә иң югары ноктасына тиз генә фотография төштек тә минем дә байтып кенә торган бер фотография инде. Бер генә фотография, әле менә шулай басып утырып торам инде. Дилдер калтырап, очып китмәскә дип, шундый каты җил. Шулай фотография төштек тә и очып киттек инде. Төштек тә аска төштек, бер нәрсә юк, яңгыр да Юк яумый. кебек. Нәрсә соң бу менә? Аптыраш инде шундый булды. Беренчесе. Ничә метрлык тау бу? Бу Бандай-сан 1816. Бик Мгм. алай бик тә түгел бит инде. Әйе. Иң зур күл Инавашира күле менә күренеп тора инде. Без шул күл янында калдык. Нидә лагерьда инде. Палатка белән калган идек. Аннан соң менә әле 2 ел элек кенә Талия белән бардык бу Бандай-санга. Шул ук тауга Әйе, бардыгыз. Ничек булды ул палатка вакытта? белән. Ул Булдымы? вакытта шундый матур иде. Менә ул Яхшы вакытта һава. менә өстән бит инде бу фотография. Шул вакытта төшергән име? Шул вакытта чыгыш, ул вакытта бөтенләй икенче фотография инде. Менә икенче шундый матур булды. 360 градус бөтен җир Кайчан күренә. бардыгыз? Августта. Августта, җәй көне. Мгм. Җәй көне. Җәй көне. Безнең беренче яңалыгыбыз Токио турында. Токио җәяү йөрүчеләр өчен иң уңайлы шәһәр исемлегенә дөньяда 6нчы урында тора икән. Япония башкаласы җәяүлеләр өчен иң яхшы 10 шәһәр исемлегенә керүче бердән-бер Авропа булмаган шәһәр. Һәм Токио халык санын да әйтеп узыйк, 14 миллионнан арткан. Бик Шундый зур күп. шәһәр. Әйе. Җәяүлеләр өчен иң яхшы 10 шәһәр. Беренчесе Мюнхен, Алмания, Милан, Италия, 3нче урында Варшава, Варшава. Варшау, 4нче урында Хельсинки, Финлянд, 5нче урында Париж һәм 6нчы урында Токио. Токиодан соң Мадрид, Испания, 8нче урында Осло, Норвегия, 9нчы урында Копенгаген, Дания һәм 10нчы урында Амстердам, Голландия. Күргәнегезчә, 10 шәһәрнең 9-ы Авропа шәһәре. Азиядан бердән-бер шәһәр Токио. Мин йөгерүче буларак шуны да өстәргә телим. Токио, Осака булсын, йөрү өчен генә түгел, йөгерү өчен дә бик уңайлы шәһәрләр. Урман хәтле парклары да бар име менә йөрер өчен. Үзең генә йөргәндә кайда да йөрисең әле аны. Менә бит бала белән йөргән вакытта, коляска белән йөргән вакытта, коляска белән йөрергә дә һәр җайланмалар эшләнеп куелган. Туп-туры шома, киң тротуарлар. Һәм шуны да өстәргә кирәк, инвалид коляскалы кешеләр дә бик иркенләп бер үзләре йөриләр, эшкә дә йөриләр, концертка да баралар, магазиннарда да йөриләр һәм өйләрендә бикләнеп утырмыйлар. Сукырлар өчен дә юллар бар име? Бар, әйе. 40 километрга сузылды. Яманоте линиясе буйлап, тимер юл линиясе буйлап җәяү йөрдем. Бераз йөгердем дә инде, җәяү дә йөрдем. 40 километр. Бөтен Токионы әйләнеп чыктым шулай. Иртүк иң беренче поезд белән бардым, Пори станциясыннан башлап, яңадан шуңа кире кайттым инде. Шул гел поезд юлы кырыеннан барасың. Җайлы, юллары Җайлы, җайлы. бик җайлы.
бар нәрсә бар. Әле җәяү йөрү юллары дигәндә елгаларның кырыйлары шундай менә Ул йөрү өчен. шундый матур ясалган. Бөтен елга кырыйларыннан йөрергә була, әйме? Бөтен елгалар шулай иттереп ясалган, име? Әйе. Үрнәк иттереп, менә Осакадан Киотога кадәр 50 километр туктаусыз ике яклап бит әле ул. Монда Йодогава елгасы уза. Шул Әйе. елганың ике ягыннан да барырга була. Әйе. Светофор юк. Менә безнеке дә Машиналар шулай. йөрми, менә йөрүчеләр өчен генә һәм велосипед кулланучылар Әйе. өчен. Менә марафон, ультрамарафон ясыйлар менә безнең бу Идагава елгасында. Ультрамарафон 50 километр баралар, бернинди светофорсыз 50 километр кайталар. Монда да Йодогавада да шулай. Ультрамарафон да бар, 42 да бар һәм ярты марафоннар да бар. Барысыннан да бар. Иң беренче вакытта яңа велосипед алгач, шулай йөргән идем. Каралганча 40 километр барганмындыр. Шушы елга буйлап бардым. Кире кайттым инде. Кайтканда яңгыр ява башлады шундай. Шундай рәхәт, име? Һәм әле ул бит ни өчен дә ясалган, теге дамба кебек. Елганың суы чыкмасынга. Чыкмасынга, күтәртерелеп ясалган инде. Туалетлар, сулар, гел менә бар инде. Бер 5 километр сайын обязательно туалет бар, су бар эчәргә шул юлда. Бөтен мөмкинчелекләр дә бар. Спорт белән шөгыльләнгән кеше өчен мөһим, бик мөһим нәрсә. Юлның булуы. Юл булмаса, кайда менә, кайда бара ул, кайда йөгерә, кайда. Ишеттегезме бер хәбәр? Әле теге атнада гына сөйләштек бит. Фужисан каплап куйганнар, киртә куйганнар. Кара киртә куйганнар дип, әйме? Бүген генә яңалыкларда чыкты. Уже туристлар шуннан ачканнар. Карарлык итеп, шуннан тишекләр тишкәннәр, бер 10 җирдә тишек барды инде. Камерага куярлык тишекләр тишкәннәр. Нинди киртә булды соң инде бу? Шундый киртә тишек киртә дигәне, мин аны әллә шундый бик плотный микән дигән идем. Бу шелтәр икән шундай. Кара шелтәр. Кара шелтәр, әйе. Пәрдә, ну, ачырга була инде булай дип теге. Элек суган капчыклар була иде бит әле. Суган капчыгы шикелле, бу кара төстә генә инде. Шул караны ачып бетергәннәр, 10 җирдән әле санаганнар шуны, 10 җирдән ачканнар дип. Бу халыкны, бу туристларны туктатып булмай, карыслары килсә, әллә каян карыйлар, өстенә менеп карарга башлар. Кәмәт, бу инде һәр бик популяр җиргә әйләнде. Мин дә аны уйладым, әйтәм, махсус эшләгәннәр бугайманы, әйме, махсус. Аны хәзер әйткәннәр, яңадан катырак итеп ябып куябыз дип инде. Ачылмас итеп ябабыз бу юлы дип. Минем дә барасым килеп китте анда. Барып үз күзләрем белән күрәсем килеп китте инде менә. Кайда гына ишетмәдем мин бу хәбәрне. Ул туристларны бит әле теге Токиода түгел, Киотода гейшалар урамына кертмәскә дип анда уже киртә куйганнар икән. Шундай туйганнар, оказывается, туристлардан күрәселәр дә килми ди. Менә Токио дигәндә, Токиодан башладык. Токио губернаторы сайлауларны 1 ай калып бара. Нәкъ 1 ай калды. Һәм Токио губернаторы Юрико Койке 3-4 еллык срокка 7 июль көнне Токио губернаторы сайлауларында катнашырга уйлый. Ишеткәнегез бармы Койке турында? Хатын-кыз, хәзер Токио губернаторы булып эшләүче Юрико Койке 71 яшендә, киләчәк ай июльдә 72 яшь тулачак. Һәм аның алдагы 2020 ел сайлауларында бәйсез кандидат булып сайланды ул. Койке ханым Япониянең беренче хатын-кыз Япония саклану министры булды. 2007 елда 54 көн генә бу вазифасын үтәде. Гарәпчә белә, менә бүтәнсе, гарәпчә белүе белән аерылып тора инде. Ул Каһирәдә Американ университетында укыган, гарәп телен укыган. Башта Квансей Гакуин университетына кергән булган. Аны ташлап Мисырга, Египетка киткән, укырга киткән. Квансей Гакуин университеты кампусы Япониянең иң матур кампуслары булып санала. Мин анда бардым. Нигә йөгереп бардым менә. Әйтәм ич юллар әйбәт дип. Анда кадәр барып күреп шулай, менә шул университетка барып карадым. Биналар бөтен бу кампусы матур дип санала бит инде. Матур дип шутлана.
Биналары готик архитектура стилендә төзелгән. Шундый матур анда. Шул университетка кергән булган, аны ташлап Каһирәгә, нигә укырга китәм, Мисырга. Һәм гарәпчә укып, башта тәрҗемән булып эшли, тәрҗемән булып, төрле гарәп илләренең лидерларыннан интервьюлар алып, репортажлар ясап, шулай итеп, телевидениегә керә, журналист булып эшли, һәм хәбәр спикеры булып башлый, һәм менә сәясәткә кереп китә инде. Бик яраталар аны, әйме. Бик яраталар. 8 елдыр губернатор булып эшли. Катлаулы чор эләкте бит инде. Катлаулы чорга туры килде аның. Менә ул коронавирус пандемиясе вакытында туры килде инде. Һәм Токиода бер елга кичектерелгән олимпиадага да, 2020 җәйге олимпиада уеннарында ул булган вакытта узды бит инде. Аның бик мәшһүр популяр сүзе бар, митсу. Япончада тыгыз дигәнне аңлата. Һәм 3 дигәнне дә аңлата. 3 митсу. Коронадан саклану өчен митсу тормагыз, тыгыз тормагыз бер-берегезгә. Бер-берегезгә бик якын тормагыз, дистанциядә торыгыз. Кеше күп булган җирләрдә йөрмәгез, чиста булмаган, җилләтелмәгән бүлмәдә тормагыз, дип шулай итеп әйтә иде инде интервьюларында. Шуны кабатлыйлар, ул бик популяр булган иде аның 4 ел элекке сүзе. Һәм киләчәк тапшыруларда Токио губернаторы сайлауларында катнашачак бүтән кандидатуралар белән дә танышып узарбыз инде. Бүтәннәрен дә карарбыз, кемнәр бар анда. Юрико Койканың көндәшләрендә танышып узарбыз. Ничек синеңчә, кемне сайлаячаклар? Менә бер ай калды. Нәкъ бер ай калып бара. Җиңер дип уйлыйм инде Койка-сан. Койка-сан. Башка бик кулай бит, бик яхшы кеше. Бүтән тормышын менә кияүгә чыкмыйча, әйме? Кияүдә түгел ул. Кияүгә чыккан булган ул, аерылган. Яшь вакытта инде. Студент вакытта. Үзен багышлаган менә бу Япония өчен. Ярар, менә бер айдан соң күрәбез инде. Бу атнаның Япон яңалыклары шуның белән тамам. Карап бетергәнегез өчен зур рәхмәт. Сездән комментарийлар көтеп калабыз. Кайдан караганыгызны да языгыз. Безгә бик кызык. Дөньяның кайсы почмакларында аңлыйлар микән? Киләсе җомга көн кич белән яңадан күрешкәнчә хәтле. Сезнең белән саулашабыз. Сау булыгыз.